عن سفية عن سفية بنت خيي. Safiye binti Huyey, yani Safiye o peygamberimizin hatınıydı. Peygamberimizin hatınlarının birisiydi. Haber ettiler. Enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hacca bi nisaihi. Bir vakit Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o'zining xotinlari bilan hajga toba yo'nala. Xotinlari bilan, sahabalari bilan haj qilarga yo'nala. فلما كان في بعض الطريق نزل رجل فساق بهن فأسرع. Hem nindir yollardan barganda bir kişi indi onun xatınlarının diyelerin alıp baratıran bula. Alıp baratıran bula, biraz kuvatıran bula. Faqala Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hem Peygamberimiz bu kişiye ayta kezalike savquka bil qavarir. Bu nefis savutlarını şulay saqlıq bilen alıp bardı. Nefis savutlar deyip kimni atı Peygamberimiz? O'zining xatınların. Yani şu diyelerine barışı kişi ayta bu nefis savutlarını şulay saqlıq bilen alıp bar deyip o'zining xatınları to'g'rida ayta. فبينما هم يسيرون haminde alar şulay o'zlarining yo'llarini barganda, yani alarni alıp barganda baraka bisafiyati binti Huyay jamaluha. وكانت من أحسنهن ظهرا. Ham şu vakit Safiye oturup bargan diye to'xtab qala. Ham o'tira. To'xtab qala o'tira, lekin bu diye eng yaxshi diyelerden bo'lar. Shuna qaramasdan bu diye to'xtay ham boruvidan o'tira ham boruvidan to'xtay. Fabakat. Ham Safiye bunun diyesi o'tirgach yig'lay boshlaydi. Ne uchun yig'lay? Chunki shu kishilardan ortda qolurman deb qo'rqib yig'lay boshlaydi. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أخبر بذلك فجعل بيمسح دموعها بيده. Hamının turda Peygamberimize haber etkeş, o şunda bu xatının yanına gelip kolu bilen anın göz yaşlarını sürte başlayı. Gelip kolu bilen anın göz yaşlarını sürte başlayı. فجعلت تزداد بكاء وهو ينهاها. Hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geç Safiye tağın da katrak yılı başlayı. Lakin Peygamberimiz bunu tıya. فَلَمَّا أَكْسَرَتْ زَبَرَهَا وَانْتَهَرَهَا. Hem şundan sonra Safiye tağın da özünün yılavını arttırgaçtın. Peygamberimiz indi tavuşun köterip onu erliy başlayı. Erliy başlayı Safiye'ni. وَأَمَرَ النَّاسَ بِنُزُولِ فَنَزَلُوا وَلَمْ يَكُنْ يُرِيدُ أَنْ يَنْزِلْ. Hem bu hal bulgaç Peygamberimiz barlık kişilerini to'xtatib to'xtarga amr etdi. Hem kişiler to'xtilar, hem o'zining atlarından diyelerinden düşerler. Lakin Peygamberimiz bu o'rinda to'xtarga tilamaydi. Lakin şu hal için to'xtay hem boshqalarga amr etdi. Ve kana Safiye faqalat فنزلوا وكان يومي فلما نزلوا ضرب خباء النبي صلى الله عليه وسلم ودخل فيه. Haminde Safiye devam etti. Kişiler to'xtilar de bu gün benim günüm edi dedi. Yani Peygamberimiz Safiye'nin bugün Peygamberimizin xatınları bilen bulası günü kim bilen idi? Safiye bilen idi. Şunka Safiye de bu benim günüm idi. Benim günüm idi, benim tünüm idi Peygamberimiz bilen dedi. Haminde şunda o kişiler to'xtagaçtın Peygamberimizge palatka quralar. Palatka quralar ham Peygamberimizin şu palatka içine kirip ketdi. قالت فلم أدري على ما أحجم من رسول الله صلى الله عليه وسلم خشيت أن يكون في نفسه شيء مني. Haminde Safiye devam etti. Men de bilmedim de. Bu halde nişi qutulup qalarga. Bilmedim nişi qutulup qalarga bu haldan, çünkü men şu hal için, şu yılağanım için, şu kişilerini to'xtatganim için Peygamberimizin ko'nglida menga qarata nindir aşığı bar deb qo'rqdim de. Haminde şundan qo'rqib nisa ishlarga da bilmedim de. Qalat ham devam etti. Fantalaqtu ila Aishata faqultu laha. Haminde şundan sonra men de Peygamberimizin ikinci xotini Aisha yanına yöneldim de ham aytdim anga. Ta'lamina anni lam akun abi' يومي من رسول الله صلى الله عليه وسلم بشيء أبدا. Sen bilesem di. Ayşe ayta Safiye. Nindi dünya malın getirseler dedi.
Нинди дөнья малын китерсәләр дә, нәрсә бирсәләр дә, мин үземнең көнемне шушы нәрсәгә алмаштырмаячакмын. Пәйгамбәребез белән буласы көнемне шушы нәрсәгә сатмаячакмын, ди Сафия әйтә. Ва инни кад вахабту яуми лак على أن ترضي رسول الله صلى الله عليه وسلم غني. Һәм Гайшага әйтә, ләкин мин шушы көнемне сиңа бүләк итәм, ди Сафия әйтә Гайшага. Нинди шарт белән? Син ди Пәйгамбәребезнең ачуын миңа карата бетерәсең. Пәйгамбәребезнең ачуын миңа карата бетерәсең һәм Пәйгамбәребезне миңа карата ризалаштырасың, ди Сафия әйтә Гайшага. Гайша әйтә, "Наам, ярар", ди. قالت فأخذت عائشة خمارا لها قد سردته بزعفران فرشته بالماء ليزكى ريحه. Шунда Гайша үзенең яулыгын ала. Аны зафран, ягъни шафран белән сибә һәм су белән бирки. Ни өчен? Аннан Гайшадан хуш ис килсен өчен. Сумма лабисат сиябаха, шуннан соң үзенең күлмәкләрен кия. Сумма талaqat ila Расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям, һәм шунда ук Пәйгамбәребезгә таба юнәлә. فرفعت طرف الخباء فقال لها ما لك يا عائشة إن هذا ليس يومك. Һәм шунда ук Пәйгамбәребез янына килеп, аның палаткасының бер читен күтәреп керә башлый. Һәм Пәйгамбәребез Гайшаны күргәч әйтә, "Я Гайша, мәләк, нәрсә булды синең белән? Бу бит синең көнең түгел", ди. قالت ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Шунда Гайша әйтә, "Бу ди Аллаһның нигъмәте, ди. Кемгә тели, шуңа бирә." فقال مع أهله. Һәм шунда инде Пәйгамбәребез Гайша белән ял итәләр. Бергә ятып ял итәләр. فلما كان عند الرواح كش җиткәч قال لزينب بنت جحش. Һәм инде кич җиткәч Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям икенче бер хатыны, Зейнәб исемле хатыны янына килеп әйтә, "Я Зейнәб, эй Зейнәб, أفقري أختك صفية جملا وكانت من أكثرهن ظهرا." يا زينب دي. Үзенең кардәшеңә, ягъни Сафияга бер диянне бүләк итәләр, ди. Бер диянне бирәл, ди. Зейнәпнең иң күп диясе була. Ягъни Зейнәп Пәйгамбәребез хатыннарыннан иң бае, аның дияләре күп була. Шуңа күрә әйтә, үзенең бер диянне Сафияга бирәләр, ди. فقالت أنا أفقر يهوديتك. Шуннан соң Зейнәп әйтә, "Мин ди, синең бу яһуд хатыныңа үземнең диямне биримме", ди. فغضب النبي صلى الله عليه وسلم حين سمع ذلك منها. Һәм бу сүзләрне ишеткәч, Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям бик каты ачулана. Зейнәпкә бик каты ачулана. فهجرها فلم يكلمها حتى قدم مكة وأيام منى في سفره حتى رجع إلى المدينة. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям Зейнәп белән сөйләшмәй. Мәккәгә барып җиткәнчә, Мина көннәрендә, Хаҗ көннәрендә, хәтта Мәдинәгә кире әйләнеп кайтканча аның белән сөйләшми, аның янына килмәй. Ва мухарраман ва сафаран. Шуннан соң Мухаррам ае, Сафар ае, тагын 2 ай сөйләшмәй. Килмәй, фалам ятиха. Һәм аның янына килмәй. Ва лам яқсим лаха. Һәм аның белән төннәрен бүлмәй. Ва яиса минху. Һәм Зейнәп инде Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям аның янына килер дип өмөтен өзә. Ягъни бүтән Пәйгамбәребез инде минем янга килмәс дип уйлый. فلما كان شهر ربيع الأول. Һәм Рабиғ әүвәл айы килеп җиткәч, дәхәлә алейһа. Көннәрдән бер көнне Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям аның янына килеп керә. قالت. Һәм Зейнәп әйтә. وكانت لها فقالت إن هذا لظل رسول الله صلى الله عليه وسلم
وما يدخل علي النبي فمن هذا. Ham Zeynep ayta, шындықта бұл пейғамбарымыздың көлегесі дей. Лекин пейғамбарымыз миңа келмей. Кім бұл кіші дей? Кім бұл кіші дей? فدخل النبي صلى الله عليه وسلم فلما رأته قالت يا رسول الله ما أدري ما أصنع أخينا دخلت عليه. Хаминде шындықта пейғамбарымызды көргештен кіргенін айта, ей Аллахның елшісі дей. Мен дей, нәрсе эшләргә белмим дей. Яғни ул бұл шатлықтан, пейғамбарымызды көру шатлығына айта, ей Аллахның елшісі дей. Мен нәрсе эшләргә белмим дей. قالت وكانت لها جارية. Зейнәпнең инде нәрсә була? Аның бер кыл кызы була. Бер кыл кызы була. وكانت تخبئها من نبي. Һәм бу кыл кызын гел пейғамбарымыздан яшерә торган була. Аны күрсәтми торган була. فقالت فلانة لك. Бу кыл кызны ди, ягъни шу шатлыгыннан бу кыл кызны сиңа бүләк итәм ди. Эй Аллаһның илчесе, бу кыл кызымны сиңа бүләк итәм ди. فمشى النبي صلى الله عليه وسلم إلى سرير زينب. Хаминде пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Зейнәпнең караватына таба юнәлә. وكان قد رفع. Һәм бу карават күтәрелеп куелган була. فوضع بيده. Һәм ул аны кулы белән төшерә. ثم أصاب أهله. Һәм инде алар шуннан соң Зейнәп белән икесе бергә ятып ял итәләр. Бергә ятып ял итәләр. ورضي عنهم. Һәм инде ул алардан риза була. Бу хадистән кайбер файдалар. Беренче, пейғамбарыбызның йомшаклыгы. Ул барлык хатыннарын җыеп кая бара? Хаҗ кылырга бара. Барлык хатыннарын җыеп хаҗ кылырга бара. Шулай ук Сафия елый башлагач, күз алдына китерәсезме? Күп кешеләр монда бит инде аның хатыннарына түгел, монда сахабалар бөтенесе җыелып баралар хаҗ кылырга. Сафия елый башлагач, бөтенесен туктата. Килеп аның кулы белән күз яшьләрен сөртә. Килеп аның кулы белән күз яшьләрен сөртә. Күз алдына китерәсезме? Шунда безнең берәребез булса, берәребезнең хатыны туктап, елый башласа һәм аның өчен башка кешеләрне туктатырга туры килсә, шунда ук кычкыра башлар идек, шунда ук әрли башлар идек, шунда ук сүгә башлар идек. Шулаймы? Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям килеп аның кулы белән күз яшьләрен сөртә. Һәм инде бу пейғамбарыбызның сөннәте иде. Һәм инде бу пейғамбарыбызның йомшаклыгы иде. Шулай пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям иң беренче, иң яхшы күркәм кемгә күрсәтте? Үзенең гаиләсенә күрсәтте. Хатыннарына күрсәтте, күршеләренә, үзенең сахабаларына, хәтта кулларга, хәтта мөселман булмаган кешеләргә, кемгә генә карамастан пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям күркәм кеше иде, йомшак иде, кешеләргә булыша иде, һәрбер кешене тыңлый иде, һәм инде һәрбер кешегә булышырга теләде. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.